Йыраты зашишма ялынан. Уда, Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татар халкының борынгы милли бәйрәме Сабантуй. Аның килеп чыгу тарихы, борынгы бабаларыбызның әлеге бәйрәмне ничек үткәрүе, бүгенге көндә Сабантуйның милли кыйммәте хакында. Сабантуй халкыбызның иҗат хәзинәсе. Ул татарларның рухи байлыгын, тапкырлыгын, күп гасырлы тарихын гәүдәләндерә. Халыкның хезмәт сөючәнлеген, бүгенгесен һәм киләчәген, кунакчылыгын, күңел киңлеген һәм игенче хезмәтенә хөрмәтен чагылдыра. Бәйрәмнең тарихына күз салыйк. Европа һәм Азия халыкларының күбесендә яз башына игенчелек, җир уңдырышлыгы культына бәйле бәйрәмнәр элек-электән үткәрелеп килгән. Әлбәттә, күчмә һәм утрак тормыш мәдәни мираслары катнашында барлыкка килгән Сабантуй бәйрәме катлаулы, озын-озак юл үткән. Тарихи борылышларга карамастан, ул хәзерге 21-нче гасыр шартларында да татарларның бердәмлеген дәлилләүче, милләтне берләштерүче бәйрәм буларак яши бирә. Без Сабантуйны горурланып, үзебезнең милли бәйрәм дип әйтә алабыз. Сабантуй бәйрәменең кайчаннан үткәрелә башлауы төгәл билгеле түгел. Язма чыганаклар да юк диярлек. Шулай да тәңречелек белән яшәгән төркиләрнең яз җитеп, табигать яңарганда корбан бирү йоласы һәм бу йола кысаларында ат чабышлары, кылычлар белән ярышлар, җырлы-биюле уеннар, бәйгеләр үткәрелүе турында мәгълүматлар саклана. Алар арасында төрки дөньяга мәгълүм шагыйрь Йосыф Баласагунлының Кытакду белек әсәрендә китерелгән Билбау белән көрәш турындагы юллар да бар. Татарстанның Әлки районы Иске Салман авылында табылган таш язмалардагы мәйданда көрәшчеләргә бүләк хакында әйтелгән сүзләр борынгы булгар бабаларыбызның да Сабантуй бәйрәмен үткәрүләрен раслый. Тәңречелекне өйрәнүче галимнәр Сабантуй бәйрәмен күчмә тормышлы төрки бабаларыбызның бөек тәңрегә корбан бирү бәйрәменә бәйләп өйрәнәләр. Әлеге бәйрәм көн белән төннең тигезләшкән чырын узып, кояшның иң биек ноктасына күтәрелеп килгән көннәрдә тау башына менеп үткәрелгән. Соңрак бу таулар татар халкы хәтеренә Сабантуй тауы дип киреп калган. 5 көнгә сузылган әлеге бәйрәмдә ру ирләре корбан тауына менеп корбан чалганнар. Ә хатын-кызлар, бала-чага, үсмерләр тау астында мәйдан ясап ирләрне көткәннәр. Корбан йоласы башкарылганнан соң мәйданда бәйгеләр башланган. Бүгенге заман Сабантуйлары берничә көн алдан бүләк җыю йоласына башлана. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Жырлап тұрулар біздендір, бүләк бирү сездендір. Сабантуй үзе бір милли йола булса, бәйрәм алдынан сүлге җыю икенче бер күңелле традиция. Кайсы якта аны әрәпә дип атыйлар, кайдадыр бирнә җыю диләр. Ничек кенә атасалар да мәгънәсе бер. Сабантуй батырларына тапшыру өчен күмәкләшеп бүләк туплауга кайтып кала. Татар милләтенең борын-борынгыдан килгән иң шундый ничек дип әйтергә инде иң изге, иң масштаблы, шул вакытта безнең милләтебез өчен әһәмиятле булган бәйрәме Сабантуй алдыннан бүләк җыю. Без бүген менә шушы Казанның Кирмәненнән башлап җибәрәбез. Татарстан Республикасы президентының бүләге белән, аннан соң инде безнең юлда Казан мэриясе, шуннан соң туристик оешмалар, рестораннар, кафелар, музейлар, бөтенесе кушыла һәм һәрбер салар үзләреннән нинди дә булса өлеш бүләк бирүне оештырачаклар. Әлбәттә, менә бу күренешне карап, безнең Казанга килгән беренчедән туристлар да хозурлана, алар да кызыксына. Икенчедән, бу бит инде безнең киләчәк буынга үзенә күрә бер дәрес, күрсәткеч. Авылларда, мәсәлән, атлар белән, балалар гармоннар белән җырлап бүләк җыя алалар икән, нишләп әле Казанда шуны оештырмаска? Сөлге җыюны ел сайын республикабызның рестораторлар һәм ательерлар берлеге оештыра. Быел бу йола 4-нче тапкыр уздырыла. Основная повозка здесь заходит в Кремль, получает подарки от резидента Кремля и заповедник Казанский Кремль, плюс те предприятия, которые будут в Кремле. Затем эта повозка идет по Бауману в театр Камала. Вторая повозка у театра оперы и балета имени Мусаджали на Площадь Свободы. Получает подарки от парламента, кабинета министров, Министерства культуры, Конгресс татар. И плюс тех предприятий находится, которые здесь. Третья повозка с Туган-Авлом собирает у нас всех
гостей и жителей нашего города. Она едет также в театр на Камалах к 13 часам. И 4-й повозка Старо-Татарской Слободе к 13 часам у театра Камал соберет. Там будет большой концерт, правильно? Да. У нас уже стало доброй традицией организовывать этот праздник сбора подарков. Сегодня к нашему празднику присоединилось большое количество рестораторов. Вот, мы каждый год этот праздник стараемся делать все лучше, все краше, все интересней. В этом году мы запланировали много разных выступлений, много ансамблей. У нас к сбору присоединились наши ремесленники, наши мастера. В этом году мы прям делаем такой масштабный, красивый праздник. И я уверен, что жителям города и туристам нашего города он очень понравится. Возрождение наших добрых традиций, вот, которые показывают наше гостеприимство, нашу культуру, наши ценности. И я думаю, что мы этот праздник с каждым годом будем делать все масштабней, все интересней, и чтобы о наших традициях узнали во всем мире. Жигулі атлар, құлғаға ілінген шигулі сүлгілер, тальян маңнары. Бұлар барысы да бізні Камал театрына қадар ұзата барды. Тарихны барлауны дәвам итик. Күчмә тормыштан утырак тормышка күчә бару нәтиҗәсендә Сабантуй бәйрәме җир эшкәртү, мул уңыш алуга мөнәсәбәтле үткәрелә башлаган. Этнографлар бәйрәмнең Сабантуй дип аталуын да сабан, ягъни кыр басу сүзенә, беренче буразна төшенчәсенә, язгы чәчүгә бәйләп аңлатырга тырышалар. Сабантуйның чәчүгә, язгы җир эшкәртү эшләренә бәйле икәнлеген 19-нчы йөздә Казанның тирә-ягында яшәүче татарлар тормышын өйрәнгән күренекле галим тикшерүче Карл Фуксның күзәтүләреннән дә күреп була. Ул 1844 елда язылган бер хезмәтендә Казан Сабантуйның Арча кырында бер җомгадан икенче җомгага кадәр уздырылуын әйтә. Анда уйналган барлык бәйге ярышларны тәфсилләп сурәтләп бирә. Сабантуй бер вакытта да алдан төгәл билгеләнгән көнгә туры китереп үткәрелмәгән. Барысы да агымдагы язның ничек килүенә, һава шартларына, җирнең чәчүлеккә әзер булу-булмавына карап, авылның аксакаллары тарафыннан урта килешү белән хәл ителгән. Бәйрәм үткәрү өчен гадәттә тигез, тирә-як яхшы күренгән болын, ялан яисә киң урман аланнары сайланган. Иң үзәктә бәйгеләр мәйданы билгеләнгән. Сабантуйда авылның һәр кешесе катнашырга тырышкан һәм иң мөһиме һәркемнең бәйгеләрдә көч сынашуына мөмкинлекләр тудырылган. Сабантуй 3 өлештән торган: әзерлек, мәйдан көне һәм тәмамлау. Әлбәттә, төп игътибар ярыш бәйгеләргә бирелгән. Сабантуйга әзерлек мәшәкатьләре Карга боткасы йоласыннан башланган. Бу йола балаларның махсус тегелгән янчык сумкалар асып, өйдән өйгә кереп, төрле ярмалар, сөт, май, йомырка җыеп йөрүләреннән башланып киткән. Икенче көнне берничә өлкән яшьтәге хатын-кыз ярдәмендә зур казан асып, җыелган ярмалардан сөтле бутка пешерелгән һәм балалар сыйланган. Сыйдан соң төрле уеннар уйнап, ярышлар уздырганнар. Мәйданда узачак бәйрәмгә берничә көн кала, яисә шул көнне 10-11 яшьлек кызлар, малайлар өйдән өйгә кереп, буялган йомыркалар җыйганнар. Йомырка биргән һәр йортка теләкләр теләнгән, рәхмәтләр әйтелгән. 2-3 сәгатькә сузылган бу йола аеруча җанлы үткән. Бүгенге көндә дә Сабантуйга әзерлек йоласы бүләк җыю сакланып калган. Кайбер җирләрдә бирнә җыю, кайсыларында сирән, селге җыю дип аталган бу йоланың төп вазифасы мәйданда көч сынашучы һәр кешегә бүләк әзерләү. Бүләкләр арасында иң кыйммәтле, иң затлысы булып, узган Сабантуйдан соң кияүгә чыккан киленнең үз кулы белән чигеп эшләнгән бирнә селгесе исәпләнгән һәм ул бары тик җиңүчегә генә бирелгән. Казанда оештырылган бүләк җыю чарасының төп максаты халкыбызның милли гореф-гадәтләрен торгызу гына түгел, туристларны да җәлеп итү. Кунакханә җитәкчеләре сертификат бүләк итсә, рестораннар исә кичке аш вәгъдә итә икән. Барлык бүләкләр Сабантуй уен ярышларында җиңәчәк катнашучыларга тапшырылачак. Ләкин барыннан да бигрәк биредәге мөхиттан калдыра. Яңгыраган җыр-биюләр, уен-көлке, шаярып сөйләшүләр үзеңне балачакка әйләнеп кайткандай хис итәсең. Камал театр мәйданындагы зур концерт камаллылар чыгышыннан башланып китте. Зәңгәршәлдән үзек карадык. Кояшта юмарт булсын, сөлгесен кызар. Ак
Башкаларга мак сабанда узам диде, ил батырынлык билек сабанда жиңем диде. Ил батыры ат билек. Әзерләп куйсын бүләк. Бу йоланың тарихы турында өлкән буыннан да яхшырак сөйләүче, хәтерләүче булмас. Сабантуйга бирне җыю элек-электән килгән бәйрәм. Аны авылларда идән игә яшьләр, егетләр матур итеп киенеп, милли күлмәкләр киеп, идән игә йөргәннәр бирне җыеп. Бирне генә җыеп түгел, бирне бүләк биргән кеше ул үзе дә я җыр җырлаган, я биегән, я мәзәк сөйләгәнме. Кызлар, егетләр җырлый-җырлый икенче йортка күчкәннәр. Шулай итеп, бер кызның кулларында чиләк булган, чиләккә йомырка салганнар. Кылга белән ин таза егет кылга тоткан, кылгага силгеләр, тукымалар, шиккән яулыклар, кул яулыклары, шиккән силгеләр. Кул эшен күбесенчә элек авылларда бит төннәрен, кыш көннәрен инде әзерләнгәннәр шул Сабантуйга инде. Тынычлык бистәсеннән килгән шул кадәр мөлаем, шул кадәр самими абый-апалар белән таныштык. Мин Актаныш районы Пучи авылыннан Тынычлык бистәсендә 9 ел шушы Җәүһәр фольклор ансамбленә җырыйм. Без bütün бәйрәмнәрне бергәләп үткәрәбез. Нинди генә бәйрәм булмасын, bütün чараларда катнашабыз. Сугышка озату дисеңме, төрле фольклор әсәрләр әзерлибез. Сабантуйда да менә иртәгә була Сабантуйда да сәхнәләр күп. Шул сәхнәләрнең берсендә чыгыш ясыйбыз. Сабантуй күренешләрен күрсәтәбез. Коллективыбыз бик тату. Кичкенәдән инде Сабантуйларны күреп үстек. Авылда инде зур апалар, абыйлар артыннан ияреп балачакта җыри торган идек, бүләкләр җыеп Сабантуйга. Сабантуйларда бит инде төрле уеннарга катнашадыр идек. Бик күңелле узадыр Сабантуйлар. Шуңа күрә менә монда да Сабантуйга үзебезнең ансамблебез белән килдек. Ничек уйлыйсыз, Сабантуйга ни өчен шушындый уеннар сайланган икән? Менә сез дә сайлап киттегез. Тагын әле чүлмәк вату, арканга менә, кылгага менә бар. Ник өчен безнең татар халкы шундый уеннар сайлады микән? Ничек дип әйтим инде, үзләренә бер төрле күңеллек тапканнар инде. Теге җәйге игеннәрне утырткач, чәчкәч, шуннан соң алар жал итәргә дип шушы мине өсләреннән җиңеллек тауып, шулай торып чыгып, анда уеннар уйнаганнар инде, биегәннәр, җырлаганнар. Менә без дә шулай торып үстек. Мин Питрәч районының Нептун дигән авылыннан, мин үзем кичкенәдән шулай итеп үстем. Әле үзем даже иптәшем гармун уйнап, мин җырлап урамда шулай итеп җыйдык шушы бүләкләрне. Бу бүләкләр инде кем батыр кала, шуларга бирәләр инде менә. Безнең авылның исеме бигрәк үзенчәлекле. Шулай шул. Оештыручылар үзләре шәһәрләрдә дә мондый чаралар үткәрү аеруча да мөһим дип саный. Авылда бит мондый мәсьәлә бар. Сабантуй алдыннан бүләкләр җыялар, авыл буйлап, җырлап, биеп, баянчылар уйнап. Без хәзер моны күрсәтәбез берничә ел Казанда. Казан балалары да күрсен нәрсә икән бу. Аларга бит бик күңелле. Менә яшь кызлар килеп, рәхмәт сезгә дип әйтеп киттеләр. Менә мин үзем Каюмны Сырый урамыннан үттем Мырҗани. Анда ылы кешеләр, яшьләр, кызлар, балалар үз бүләкләрен алып килеп бирде. Менә даже менә бу ике силгәне алыйм әле. Бер бабай, бер әби куллары калтырап менә шуны бирделәр. Менә элеке бар бит инде бүләк итү. Менә бу. Менә шуның кадерле бүләк дип күрәм менә моны. Анда инде җул буйлап бөтенесе чыктылар, һәрберсе бирде үз бүләген. Менә бу, который балалар шоколад булса да бирделәр. Кемдер карандашлар бирделәр, балаларга бирерсегез дип. Менә шунда җирәкләр менә гырырлана менә шуның кадәр. Килгән кунаклар да, шәһәр халкы да бу тамашада рәхәтләнеп катнашты. Мондый чаралар елдан-ел яңарып кабатлансын иде. Сабантуй көне элек-электән көтеп алынган көн. Авылның һәр хуҗалыгында алдан ук әзерләнәләр. Йорт тирәсе җыештырыла, күрше авыллардан килгән, юраклардан кайткан туган-тумача дус-ишне кунак итү өчен тәмле ризыклар пешерелә. Яңа матур кием әзерләнә, бер көн алдан мунча ягыла. Бәйрәм көнне авыл кешеләре күтәренке күңел белән мәйданга юнәлә.
Мейдан ортасына Сабантуй символы шигелгән селге бәйләнгән кылга бастырыла. Шиттәрәк, түгәрәк ясап, тамашачы катнашучылар урнаша. Ярышлар элек-электән килгән тәртиптә алып барыла. Башлап ат чабышлары оештырыла. Ат чабышлары борынгыдан абруйлы саналган. Шуңа күрә аты булган һәр кеше чабышта катнашырга омтылган. Кагыйдә буенча мәйданнан беркем дә бүләксез китми. Иң шәп бүләк җиңүчегә булса, калганнарга да өлеш чыгарыла. Кайбер җирләрдә иң ахырдан килгән атка әбиләр, хатын-кызлар махсус шигелгән сөлгеләр, яулыклар бәйләгәннәр. Ат чабышлары белән бергә Сабантуйның төп бәйгесе көрәш башлана. Гадәттә көрәшне 5-6 яшьлек малайлар башлап җибәрә. Аларны үсмерләр, ир-егетләр алмаштырып, көрәш дәвам итә. Көрәштә җиңүче Сабантуй батыры дип билгеләнә. Батырга кулдан эшләнгән иң яхшы сөлге һәм традицион бүләк тәкә бирелә. Аларга өстәп нинди дә булса кыйммәтле бүләк тапшырыла. Батыр белән көрәшеп җиңелгән соңгы 2 көрәшче батыр асты һәм 3нче батыр буларак билгеләнә. Аларга айрым бүләк бирелә. Көрәш барышында махсус мәйданчыкларда баганага үрмәләү, капчыклар киеп йөгерү, аркан тартышу, авырлык күтәрү, тауга йөгерү, катыктан тәңкә эзләү, капчык белән сугышу кебек халык бәйгеләрендә ярышлар оештырыла. Айрым бер урында җырчылар, биючеләр, сүз осталары катнашында бәйрәм концерты бара. Сабантуй мәйданында бәйрәм төп батыр билгеләнгәннән соң тәмамлана. Бәйрәмнән соң авыл халкы мәйданга килгән туган тумачасын, дус ишен кунак итү өчен өйләренә алып кайтып китә. Кич белән яшьләр Сабантуй мәйданына янәдән җыела. Анда җыр, бию, күңел ачу чаралары үтә. Сабантуй уеннары турында сөйләшсәң, төп игътибарны көрәшкә бирү урынлы булыр. Хәзер көрәш Сабантуй ярышы форматында гына түгел, айрым турнир сыйфатында да узып, яңа баскычларга менде. Татар егетләре бүген ни өчен көрәшне сайлый? Бу көндә бик яшьләр күп йөри. Ни өчен алары соңгы вакытларда бик көчле поддержка бирә башладылар. Укырга кертү, анары булышу, ярышка барганда финансы ягы булышу һәм күп районнарда хәзер көрәшләрне киендерә башладылар, матур-матур формалар бирә башладылар, барсовкалар бирәләр. Бу көндә безнең татар көрәш милли көрәш ул. Татарстанда ин яраткан спорт дип уйлыйм аны хәзер. Моны егетләр үзләренең шәхси мисалларында кабат-кабат дәлилли сыман. Кичәгенә Казан Сабантуй булды. Шунда уңыш елмайды. Күптән менә Казанга качан исемдә 12 елга килгән көрәшәйем дә башта яшьләр арасында көрәштем, үземне килгәлим. Үземә шуны цель куйганым, качан да булсам, тәм Казан Сабантуйына торырмын микән дип. Менә спорт, в плане спорта инде шул цельне достиг, Аллага шөкер. Баш батыр җиңү яулаганнан соң нинди хисләр кичерә икән? Җиңеп чыккач, Аллага шөкер, шул рәхмәтләрне Алла Тәгаләгә әйтәсең инде. Ул теге хисләрне сүз белән аңлатып булмый инде, ничек әйтәләр. Ул үзенә күрә бер шундый хис, аны сүз белән ничек ачыклап бетереп булмый инде. Имерше көрәш ул безгә көч бирә. Анары икенчесенә дуслык һәм тәрбия. Шул тәрбияне без дә балаларга бирергә тырышабыз. Тарихы бик тирәннәргә, әллә ничә мең елларга җиткән халык бәйрәме Сабантуй 21-нче гасырда да татар милләтен таныту, аның рухи бердәмлеген, мәдәниятен, телен саклау чарасы символы буларак яшәвен дәвам итә. Ул бүген татар яшәгән барлык төбәкләрдә дә уздырыла. Бәйрәмнең бөеклеге, дәрәҗәсе милли үз аңыбызда көннән-көн югары урын ала бара. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халкының борынгы милли бәйрәме Сабантуй, аның килеп чыгу тарихы, борынгы бабаларыбызның әлеге бәйрәмне ничек үткәрүе, бүгенге көндә Сабантуйның милли кыйммәте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе петмейн. Кода мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.